Татар халқы Роберт Миңнуллин белән хушлашты. Татарстанның халык шагыйре, публицист, җәмәгать эшлеклесе һәр кем өчен гади була белгән, шул ук вакытта татар язмышына битараф булмаган улуг шәхес. Бүген без Роберт абыны искә алабыз. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Рәхмәтле мин сезнең һәммәгезгә, алган өчен мине арагызга. Мин яратам сезне, шырдашларым. Сез кадерле миңа барыгызда. Шуңа күрә дә мин сезнең белән, шуңа да мин сезнең яныгызда. Барыбыз өчен дә, барлык татар халкы өчен дә дөрестән дә бик зур югалту. Роберт абыйны белмәгән кеше юктыр инде аны. Балалардан сорасаң да, һәрберебез аның шигырьләре белән үсте. Һәрберебез өчен ул туган кебек иде. Аны хәтта гомердә бер тапкыр гына күрмәгән кешеләр дә аны ничектер якын итеп, дөрестән дә һәрберебез өчен Роберт абый була белде. Аның иҗатын һәрберебез дә беләбез. Ким абый, әйтеп китегез әле, менә гаиләдә ниндирәк кеше иде ул? Барысы да бәлки белеп тә бетермидер. Ул инде җәмәгать арасында да, халык арасында инде безнең арада да шундый ук иде инде ул. Шул ук җыр тел, шул ук төртмәле тел, шул ук игътибарлылык, шул ук җылылык бер килеп торды аннан, шул ук яктылыкка, һәм инде ул бары тик алга карап, ниндидер планнар, ниндидер киләчәк турында сөйләшү. Шуңа күрә мин аны ничектер теге гаиләдә бер төрле, халык арасында икенче төрле итеп күз алдына да китерә алмыйм. Шул ук әйтгәндә җыр шигърият, ул утырып гармон уйнарга, җырлашып алырга, ул һәр берсен яратып башкара иде, теләп башкара иде, һәм инде ул аның өчен аерма юк иде кебек. Һәм аның юмор хисен аерым билгеләп үтәсе килә. Дөрестән дә мыек астыннан гына кайбер очракта бәлки сәяси яктан бик нык көчле сүзләрне ничектер шаяртып кына әйтә белә иде ул. Галимҗан әфәнде, менә шул ягы белән менә Роберт Миңнуллин башкаларда нәрсәсе белән аерылып тора? Чынлап та Роберт абыйның татар әдәбиятына, татар шигъриятенә, бигрәк балалар шигъриятенә керткән төбелеше, ул шигырьдә җитдилекне менә шушы ирония белән, хәтта бер пародия белән тәңгәләштереп, янәшә куеп җылыта алды. Җитди генә мәгънәне, җитди генә фикерне менә шушы елмаюлы, иронияле, төрттерүле һәм ул киңәш рәвешендә, сабак рәвешендә бирелгән төрттерүне матур итеп кенә органик рәвештә кушалды. Һәм әдәбиятны, шигъриятны җылыта алды. Менә ни өчен Роберт абый укучыга якын, уларны тартып тора дип әйтсәк, менә шушы җылылык, менә шушы үз булу, көлеп, елмаеп, дустана, киңәш, сабак бирә алу белән ул безгә кадерле булды. Һәм эпоха тудырып китте. Роберт абыйның менә шушы ироник шигърияте балалар өчен дә, уллар өчен дә, хәтта җырларында да бар ул. Менә шушы ироник, ул яңа бер традиция булып калды безнең өчен әдәбиятта. Һәм аның шигырьләре генә түгел, дөрестән дә күп кенә шигырьләренә язылган җырлар да халык арасында популяр, аларны тыңлыйлар, аларны яттан беләләр. Венера Хатовна, видео язма карап алыйк, аннары дәвам иттербез, нәкъ менә җырлары турында да сөйләшергә. Taşlama yine yüzüge duyğandan taşlasan izgi duyğandan min bəxtli bulalmam. Sarısının qat gülməgi sin atılıqqa gümüldün Güzlərmə sin üzündə payını bulub görənədin Bayrağını dik duram, yalğış payını Qışqanımın, min anı sindip duram Yaradığız, tuğan ile bizne Yaradığız, tuğan tele bizne Verdigəndə qaramı
Yaşarga iken yaşarga Özüngini şarlamışa Bizge deyilgen ömürler Tügür bit ellenişler Bizge deyilgen ömürler Tügür bit ellenişler Венера хатымның менә әлеге җырларның күңелгә үтеп керү сире нәрсәдә дип уйлыйсыз сез? Дөресендә күңелгә үтеп керәләр бит. Менә кайсы җырны гына алсак та, бу әле бер өлеше генә. Инде әйтәсем килә инде мин иң якын туганымны югалттым кебек, бер мин генә түгел әлбәттә, барлык татар халкы. Йөрәк һаман да җылый, тынычланып булмый әле һаман да. Дөрестән дә менә җыр сәнгать эчендә, шигърият эчендә бик зур югалту. Әле күпме шигырьләр язган булыр иде, күпме җырлар ул шигырьләргә язылган булыр иде. Моны рәхәтләнеп җырлар иде. Менә мин бу яктан бик бәхетле булдым. 30 елдан артык без Роберт Мөгаллимович белән шундый иҗатташ дуслар булдык. Күпме җырлар без халыкка җиткердек. Аның җырлары аркасында мин халыкка шулай ук танылдым. Һәм беләсем, менә аның бит җыр аша ул тамашачыга шундый васият әйтеп калдырды. Ул шундый теләкләрен әйтеп калдырды. Менә ул бәхетле булыгыз дигән җыр. Яратыгыз дигән җыр. Ул яратыгыз дигән җырны инде бөтен бик күп буыннар җырлый. Һәм мин үзем бу җырны бер концерттан да калдырмыйм, җырлыйм. Һәм андагы сүзләр яратыгыз туган илебезне, туган телебезне, әти-әниләрне, балаларны сөйгән ярларыгызны дигән сүз гомумән ул хәзерге һәрбер гаилә өчен, һәрбер кешеләр өчен ул бер тормыш, яшәү девизы булып тора. Әлбәттә, аның ул менә гади генә һәрбер кешенең күзлегеннән әйтелгән кебек аның сүзләре, аның тормышыннан, аның җаныннан чыккан сүзләр, гади генә сүзләр белән ул шундый тирән һәм мәгънәле фикерне җиткерәдер. Менә кайбер шагыйрьләрне укыйсың, бер мәртәбә, 10 мәртәбә укыйсың, һәм аның төбенә төшенеп булмый, нәрсә турында язганын. Менә Роберт Мөгаллимович ул шапырайып 7-нче каттан анда эзләмичә, менә шундый үзе гади дә сүзләр һәм шундый мәгънәле сүзләр, менә ул аның төп менә шундый бер фундаменты булды. Әле ул кем кодагына суккан мәсьәләләргә дә бик зур игътибар бирә иде бит. Менә хәзер әле аның Инстаграмы турында аерым сөйләшербез. Ленар, ялгышмасам, әдәбиятка нәкъ менә Роберт абый алып килде сезне, дөресме бу? Роберт абыйның остазларының берсе булып тора. Иң беренче чыккан лирик шигырьләр җыентыгында ул сүз башы язды, үзенең хәйр фатихасын бирде. Роберт абый чыннан ул яшьләргә һәр вакытта хәйр хатлы булды. Һәм инде шушы зур шәхеснең булуы менә безнең өчен зур сөенеч иде, зур шатлык иде. Менә аның барлыгын тою, ничектер менә теге якынлык, рухи якынлык дип әйтәсем килә инде. Һәр вакыт үзенең киңәшләрен биреп торды, үз сүзен әйтеп торды. Шуңа бу яктан караганда менә күңелгә чынлап та бик авыр. Роберт абыйның китүе, ул инде менә без анда һәммәбез дә күреп торабыз, менә чын халык шагыйре нинди булырга тиеш дигәнне. Чөнки ул һәр вакытта да халык белән булды. Халыкның гаме белән яшәде, халыкның кайгысы белән кайгырды дип әйтәсе килә. Менә әлбәттә мондый чиста күңелле, якты җаннар бик аз бу дөньяда. Шигърияттә менә сез нәрсәләргә игътибар итә идегез, менә профессиональ яктан аның шигырьләрендә һәм үзегез өчен үрнәк итеп нәрсәне куяр идегез беренче чиратта? Үзем өчен үрнәк итеп мин куяр идем менә шул ичке моңны, бу шигырьләрдәге моң, җырны, яктылыкны һәм шулай ук менә шул юморны. Әлбәттә менә шушы
гади генә мәләкин без бит не әйтәбез, гадилектә галилек дип менә шушы гади сүзләр белән ул бик фикерләрне җиткерә белде безгә. Һәм безгә дә. Әйтәсем килә, ул шагыйрлек миссиясе дигән әйберне төгәл аңлаган кеше. Менә кайбер шагыйрьләребез күбрәк үзе өчен яшәргә мөмкин, бер эгоистлык та керә. Менә Роберт Абидау миссия дигән әйбер бар иде. Менә шагыйрь шушы эшләргә тиеш, шулай яшәргә тиеш, шушы язмышлы булырга тиеш, халык белән бергә булырга тиеш. Әле тагын бер ягы бар, Роберт Абид Башкортстаннан. Менә безнең башкорт дусларыбыз белән Башкортстан белән ике республика арасында ул безнең төп күпер иде. Менә Клей шин җилем кебек иде ул, ябыштырып торучы кеше иде. Шушы миссияны да үтәде ул. Берничә төрле бурычы төеп яшәде ул. Менә шушы дуслык тойгысы, милләттәшлек, тугандашлык тойгысы шулай ук Роберт Абидның үзенең асылында иде. Менә Башкортстан белән Татарстан арасындагы бүтән мөгамәләләр, мөнәсәбәтләр дигә Роберт Абидның катнашы бар иде. Әдәбиятта, сәясәттә, сәнгатьтә, гомумән хуҗалык эшләрендә дә Роберт Абидсыз бер генә якта, оннан башка беребез белән элемтә керә алмыйдыр. Әйе, рекламадан соң дәвам итәрбез. Хәзергә реклама. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояның таш тапшыруы. Без бүген Роберт Миңнуллинны искә алабыз һәм әйдәгез әле бергәләп тагын бер видео язма карап алыйк. Киләчәк нәрсә булыр? Минем шигырьләремне 50 елдан кем укыр? Укырлармы, юкмы? Мине шул борчый, мин бит татар телендә язам, минем эш коралым татар теле. Мин бәхетле чорга эләктем, әлбәттә, минем укучыларым күп булды. Зур тиражлар белән китапларым чыкты. Әле 80нче елларда минем энекәш кирәкмигә дигән бер балалар өчен китабым 100 мең тираж белән басылып чыкты. 100 мең тираж. Күз алдына китерәсез. Анда тираж хәзер Мәскәүдә төшенә дә керми урыс китапларны. Татарда бигрәк тә 1 мең, 2 мең, 3 мең тираж белән. Biz кая барабыз? Иртәгә нәрсә булыр? Дөрестән дә бу мәсьәләләр турында уйлана иде Роберт абый һәм ул шагыйрь буларак та, иҗатчы буларак та үзенә булган мәхәббәтне тойгандыр. Чөнки менә бу саннар гына да шул хакта сөйли китаплары турында. Менә каян килгән мондый сәләт дип әйтик инде. Һәм бу бит инде Галимҗан әфәнде әйтте, шагыйрь булып туган дип. Ләкин бу бит әле Ходай тарафыннан бирелү белән бер рәттән тормыш дәврендә дә ниндидер. Менә бу тәҗрибә туплау дисеңме, аралашу, китаплар уку. Менә ким әфәнде шигулисез тәрбиядән дә килә әлбәттә, аңлашыла. Менә бу кайдан килә? Мин аңа кадәр булган сөйләшүгә кушылып бер-ике генә үтеп китәсем килә. Венера ханым җырларга бәйле рәвештә үз фикерләрен күпмедер җиткерде. Мин әйтер идем, менә 80нче елларда менә Венера ханым белән Резеда Ахьярова белән дөньяда җәмгыятьтә үзгәртеп куру башлангачтан, шуны башланыр алдыннан җыр музыка сәнгате яңалыкка таба барырга тиеш иде җәмгыятьтәге үзгәрешләр белән бәйле рәвештә. Менә алар ул вакытта инде барсы да яшьләр, барсы да энтузиазм. Менә алар яңа ритмнар алып килделәр. Яңа җырларга нигез сала башладылар. Әйтик 90нчы елларда инде ул буа китте, әмма ләкин ул буа менә шушы буын Роберт абилар, Венера ханымнар салган шушы буаның нигезе формалашып китәргә тиеш иде. Яңа эстрада. Анда инде бер яклап шушы булса, икенче яклап шигърият яшәргә тиеш. Шигърият сакланырга тиеш. Менә нәкъ аның җырларында шигърият сакланды һәм инде шуңа күрә ул халыклашып та китте. Бүгенге көнгә кадәр 30-40 елдан соң да алар яшиләр. Менә ул нигез салыну. Бүген без инде сөйләшәбез ул турда шигърият юкка чыга җыр сәнгатендә дип. Әмма ләкин аның нигезе бар һәм инде алга таба да аның яшәвенә өмет бар. Менә шушы рәвешле яшәй алачагына. Менә бу алар салган нигезнең, алар салган көчнең нәтиҗәсе бүген дә яшәр дип уйлыйм мин. Инде шигъриятка килү
Аны инде былай гына әйтеп тә булмыйдыр, чөнки ул табигать белән бәйле, безнең яшәгән, туып үскән җиргә дә бәйледер. Без инде Татарстан, Казан радиосын тыңлап, газет журналларын укып, Башкортстан радиосын тыңлап, газет журналларын укып үстек. Үзе табигатьтән моңлы бала да булгандыр инде, шушы рәвешле. Мин инде аның белән 10 яшь айырмабыз безнең. Мин аны ничектер теге аның шигърилеккә омтылу ниндидер ул ниләрен бик күңелдә дә бик күреп белү не юк. Инде табигатьтән ул бала вакыттан ук бик теге шук теллелеге, кешенең бераз гына ачуын китерү, ул өлкән малайларга гел шушындай такмаклар белән аларның күңелләренә тиеп, бераз өлештә алып, шушылай итеп әнкәнең сөйләгәне бар инде, ул туктап тормагандыр инде. Шул гел шушы теге нидән язу булмаса да, телдән шушындай тел осталыгы, җырлыгы, төртмәлеге шушы бала вакыттан ук булган, яшәгәндер дип уйлыйм. Һәм сын елгасы турында да Роберт абый ярдәмендә барысы да хәзер дөньяда, бөтен дөньяда беләләрдер инде. Һәм туган як турында сөйләшә башлаганбыз икән, Венера Хатовна. Видеозны карап алабыз, аннары сез белән дәвам иттерербез. Роберт абый бу җырны безнең гаиләгә, 5 балалы гаиләләргә багышлап язган шикелле. Бәлки без бу җырны искә төшербез икебез. Мөмкин булса. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, Син суында юган иң элек. Бишек җырын җырлап төннәр буе, без үскәнне көткән тилмереп, без 5 бала үстек әнкәй белән, тик үсмәдек иркә кочакта. Без әнкәйнең 5 шатлыгы булдык, 5 кайгысы булдык кайчакта. Искиткеч җырлаттың бит менә. Венера Хатовна. Менә мин алдагы видео сюжетка бераз фикеремне җиткерәсем килә. Роберт Мөгаллимович әйтте, 50 елдан минем шигырьләрне укырлар микән ди. Әлбәттә укырлар. Менә бу ел февраль аенда 10-нчы мәртәбә узды әдәби марафон. Ул туган тел көнендә 21 февральдә. Ничек кенә авыр булса да ул анда килде. Ни өчен килде? Чөнки менә бу марафонда катнашкан барлык конкурсантлар, алар шушы юбилей концертында кемне күрәсегез килер икән дигән алар анкета тутырганнар. Анда 3 аларның бары вариант 3 кешене, 3 шигырьме, шагыйрьме, язучымы. Шунда 90% менә әдәби марафонда катнашучы шушы лауреатлар 90% күрәсегез килә Роберт Миннуллинны дип язганнар. Һәм ул килде, һәм сәхнәгә чыкты. Шундый матур итеп үзенең, ул бит һәр вакытта шундый җүртелле, шу кадәрле бик матур итеп чыгыш ясады. Һәм иркәлисез инде мине, иркәлисез дип шу кадәрле җылычылар килде инде менә ул сөйләгәндә. Дөрестән дә аны укыячаклар. Аны 50 елдан да 100 елдан усымы укыячаклар. Хәзер әнкәйләргә багышланган җырлар бик күп булды. Дөрестән дә аны образы менә аерым аның иҗатында урын алып тора. Бездә шуны басына самакчы. Әле ул шул әнкәйләргә багышланган ул мәдхия, ул әнкәй темасын шул кадәрле биеклеккә күтәрде. Әлбәттә, әнкәйләргә багышланган җырлар күп, ләкин менә Роберт Мөгаллимовичның сүзләренә язылган җырлар, алар аны меңләгән, миллионланган кеше тамашачы җырлый. Димәк, бу һәрбер тыңлаучыга, һәрбер кешенең йөрәгенә үтәлик кирип, шунда урнашкан бу җырлар. Бу инде бу бик зур бәя әйтер идем менә. Аның иҗатында менә бу тема. Һәм иң мөһиме, иң биек тема. Аның шигырьләре бит әле актуаль. Менә 30 ел элек булсынмы, хәзер булсынмы, һәм киләчәктә 50 елдан соң да булсынмы, һәр шигыре аның актуаль һәм актуальлыгын югалтмый бу очракта. Аннары ул замана белән бергә атлый иде. Аның көн саен Instagram шилтәрендә дә белеп торганыбызча дуслары, минем кадерләрем, дип бар кешене сәламләп, көн кодагына суккан, менә хәтта менә бу соңгы афәтләргә бәйле, бу коронавирус белән бәйле кызыклы шул ук вакытта төртмәле шигырьләре ул шулай ук бит инде аның
яшьләр белән һәм бүгенге балалар белән дә бер дулкында булуы турында сөйлим. Менә хәзерге шагыйрьләргә җитеп бетмидер бәлки, Ленар. Ничек уйлыйсың? Менә бу күренеш дип әйтик һәм үзеңнең өлкән яшьтә булып та әле бер дулкында булу һәм замана белән бер адымда атлау, бәлки шагыйрьләргә менә шул кирәктер. Ничек уйлыйсың? Бу инде минем әйтәсем килә, теге шын халык шагыйренең дәрәҗәсе, шын теге шагыйренең кимәле дип әйтәсем килә инде. Әлбәттә, Роберт Табий замана белән бергә атлады һәм сез әйтеп киткәнчә инде бер дулкында барды. Менә ничектер менә бу инде аның бийеклеге дип әйтәсем килә минем. Менә ул бит инде шагыйрь кеше теге язып кына утыра алмый, ул инде бер жанрда гына да эшли алмый, ул теге төрле жанрларда эшли һәм инде нәкъ менә социаль челтәрләрдә ул теге балкып аның һәр вакытта теге үзенең көн канагына сугардай шигырьләрен куеп бару, әлбәттә ул теге бөтенебез өчен дә бер ни булып тора инде, үрнәк булып тора. Һәм инде без менә шуңа омтылырга тиешбез, менә нинди булырга кирәк, бигрәк тә бүгенге заманда, бүгенге көнне инде. Һәм бу яктан инде бик актив блогер иде ул. Һәм аның әгәр дә балалар 40 меңнән артык аның язучылар арасында иң күп подписчиклар Роберт Мөгаллим ишен. Балалар иҗаты буенча менә бер генә мисал китерәм, Шаян ТВ каналында ятлап килгән шигырьләр арасында нәкъ менә төп рекордларны безнең Роберт Миннуллин шигырьләре алып тора һәм безнең видеоязма да бар, аннары дәвам иттербез. Роберт Миннуллин. Өлкәннәр. Бу өлкәннәр ни өчендер гел киресен эшләр. Мин үзем чәй эчмим, алар кысты-кысты эш диләр. Урамга чыга башласам, ныгытып кигән диләр. Үзләре ни өчендер ныгытып кигәнмиләр. Бергәләшеп уйнарга бер иптәш кирәк миңа. Берәү генә булса да, ямьсез генә булса да, елак кына булса да, энекәш кирәк миңа. Алма күрбаласың, бер икесен кесәңә дә саласың. Алмалар гына булсын, салыр урын табарсың. Уйлап табучылыкка әзердән мин көндә ятам озак уйланып, удында яткан килеш. Уйлап табучы шулай, гел уйланырга тиеш. Һәм бу очракта балаларны аңлау бит әле ул аерым бер мәгънәгә ия. Галимҗан фән, ничек уйлыйсыз, менә балалар белән бер рәттә булу дип әйтик инде. Аларны аңлау һәм кемне, ләкин балаларны алдап булмый. Һәм бала җанлы булу бу очракта Роберт Табийның иҗатында ни дәрәҗәдә чагылды? Роберт Табийның эчендә 1 миллион бала утыра иде. Менә аның бөтен рухы, бөтен ихласлыгы, самимилеге белән ул бала иде. Бигрәк тә менә үз шәкертләре янында, мен шәкертлек таным инде. Бергә утырганда biz балага әйләнәдер, ул безнең балаларга әйләндерә иде. Бер балачага мөхите тудыра беләдер. Һәм менә шушы ичке халаты, аның хасияте балалык, бала була белү. Ул инде ихласлык дигән сүз, самимилек аның безгә дә күчте. Һәм ул балалар әдәбиятында менә бая әйттем бит инде, шушы әйберне тудырды. Ичке мөлаимлек, җылылыкны тудырды. Аның битендә ничә буын бала, ничә генә буын баланы тәрбияләде ул. Һәм ничә генә буын шәкерт тәрбияләде балалар әдәбиятында. Балалар матбугатын күтәрде гомумән. Яшь Ленинчыда, Сабантуйда, әле бу турыда гомумән әйтмәдек. Балалар әдәбиятын күтәрде, балалар җырларын, гомумән менә мөхитен, яңа буын сайын үзе дә үзгәреп, яңа заман таләпләренә ничектер якынайып, үзе ниндидер яңа формалар уйлап таба иде ул. Менә балалар әдәбияты дигәннән, нәкъ менә Илдар абый, шушы Роберт Табийлар кебек шагыйрьләребезнең эпохасы булды балалар әдәбиятында. Киләчәктә ничек китер ул Шәүкәт абилар, Галиевлар. Алар менә иш зур багана инде безнең балалар әдәбиятында. Без аларның шәкертләре. Менә ничек булып китер? Менә шу самимилекне, самимилек ул татарлыкның бер сыйфаты, ул ичке моң дигән сүз. Роберт Мөгаллимович безнең юбилейлар концертында катнашса, ул әлбәттә чыгып сүз әйтәдер. Һәм ул юбилейларны шул кадәр юмор белән, шундый җыр теле белән шул кадәрле бүтән кешене көлдерәдер. Аннары уларны шундый биеклеккә күтәрәдер шул юбилейларны. Һәм концертта катнашкан
зур исемле артистларның чыгышы гомумән югалып каладыр. Истә каладыр. Роберт Миннуллинның чыгышы. Менә һәр вакытта мин шуны күзәтеп килдем. Ким әфәнде, Роберт абыйның мирасын соклап калды, һәм аны киләчәк буынга тапшыруда сезнеңчә нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Монда инде Роберт абыйның мирасы турында гына сүз рәвешле куелырга тиеш түгел. Гомумән шәхесләргә халык өчен яшәгән, халыкның киләчәген кайгыртып яшәгән шәхесләрнең үзләренә мөнәсәбәт формулашырга тиеш. Менә шул мөнәсәбәт таяну ноктасы була алады. Роберт Мөгаллимовка да, башка иҗат кешеләренә дә, чөнки алар үзләре яшәгәндә дә һәм инде дөнья куйганнан соң да халыкларына хезмәт итү потенциаллары бар. Менә шушы потенциалдан мәхрүм итмәскә кирәк иҗат кешеләрен. Менә шул рәвешле ул яшәргә, хезмәт итүне дәвам итәргә тиеш. Бүгенге тапшыру Роберт абый Миңнуллин рухына дуга булып ирешсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.